Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah дип бәян әйтеп, хикмәт әйтеп, талипләргә дөр вә гәүһәр сачтым менә, риязатны катыйг тартып, каннар йотып, мин дәфтәре сани сүзен ачтым менә. Суаны әйттем, һәр кем булса дидар таләп, җанны җанга пәйвәнд кылып, рәгъне аулап, гариб, фәкыйр, ятимләрнең күңелен аулап, күңле бөтен, халак дин качтым менә. Кайда күрсәң күңле сынык, мәрхәм булгыл, андагы мазлум юлда калса хәмдәм булгыл. Рузы мәхшәр дәргияхыга мәхрәм булгыл, мава мәнлек халайык дин качтым менә. Гариб, фәкыйр, ятимнәрне Расул сөрде, ушал тәнне мигъраж чыгып дидар күрде, кайтып төшеп гариб, фәкыйр хәлен сорды, гарибләрнең әзен эзләп төштем менә. Өммәт булсаң, гарибләргә табигъ булгыл, аят хадис һәр кем әйтсә сәмигъ булгыл, ризыкы руан һәр ни бирсә канигъ булгыл, канигъ булып шавык шарабын эчтем менә. Мәдинәгә Расул барып булды гариб, гариблектә михнәт тартып булды хәбиб, җәфа тартып яратканга булды кариб, гариб булып гыкбәләрдән аштым менә. Гакил ирсәң гарибләрнең күңлен аула, Мостафа дик илне гизеп ятим күзлә, дөньяпәрәс наҗисләрдин буен таула, буен таулап дәрья булып таштым менә. Гыйшык бабыны Мәүләм ачкач, миңа тикте, туфрак кылып хәзир бул дип буйным икте. Бараи сыйфат мәләмәтне укы тикте, пәйкән алып йөрәк бәгърем тиштем менә. Күңелем катыйг, телем ачык, үзем залим, Коръән укып гамәл кылмай ялган галим. Гариб җаным сарф әйләен юктырмалым, хак дин куркып утка төшмәй пештем менә. 63-кә яшем йитте, үттем гафил, хак әмрене мәхкәм тотмай үзем җаһил. Руза намаз каза кылып булдым кәфил, яман эзләп яхшылар дин кичтем менә. Вахдәригә мәхәббәтне җамым эчмәй, әхле гаял ханиман дин төгәл кичмәй. Җырму гисян гырихләрен монда чишмәй, шайтан галиб җан бирәрдә шаштым менә. Иманыма шәнгәл ырып кылды гамнәк, пире муган хәзир бул дип сачты тарьяк, шайтан лагин мин дин качып китте бипак. Бихәмдилләh, нуры иман ачтым менә. Пире муган хезмәтендә йөгереп йөрдем, хезмәт кылып күзем йоммай хәзир тордым. Мәдәт кылды Газазилне каулап сәрдем, андин соңра канат кагып очтым менә. Гариб, фәкыйр, ятимнәрне кылгыл шадман, хилка кылып газиз җаның әйлә корбан, тәгам тапсаң җаның белә кылгыл михман. Хак дин ишетеп бу сүзләрне әйттем менә. Гариб, фәкыйр, ятимнәрне һәр кем сүәр, разый булыр ул бәндәдин пәрвәрдигар. Бихәбәр син бир сәбәп үзе әсрар, хак Мостафа пәнден иштем әйттем менә. Ите яште Арслан бабка кылдым сәлам, хак Мостафа әманәтен кылды ингам. Ушал вакытта мең бер зикерен кылдым тамам. Нәфсем үлеп ләмәкәнгә аштым менә. Хөрмә биреп башым сыйпап нәзәр кылды. Бер форсатта гыкбә сари сәфәр кылды. Әлвидаг дип бу галәмдин гүзәр кылды. Мәктәп барып кайнап җушып таштым менә. Инна фәтәхнәне укып мәгънә сырдым. Пәртау салды бихут булып дидар күрдем.
Мәлам ырып, үскіт, диде, бағып тұрдым. Яшем сашып, мұстар болып тұрдым менә. Ая, надан, мәғнә біл дип әйтті, білдім. Андин соңра шүлләр гизеп, хақны сырдым. Рузи қылды Газазилне тотып мендім. Ләнгәр түгіп, билен басып, яныштым менә. Зикрен тамам қылып үттім диванаға, хақ дин үзгә хиш сүзләмәй бигәнәгә. Шәмғын эзләп шәкірт кірдім пәрванәгә, әхгәр булып көйіп янып ұштым менә. Нам-у нишан хиш қылмады, ләлә булдым. Аллах ядын әйтә-әйтә иллә булдым. Халис булып, мұхлис булып, лилләх булдым. Фәна филләх мәқамыға аштым менә. Сүннәт ирмеш кәфір булса, бирмә азар. Күңле қатиғы дилазар дин хыда бизәр. Аллах хақы андағ қылға сижин тайяр. Даналар дин иштеп бу сүз әйттем менә. Сүннәтләрен мәхкәм тотып өммәт булдым. Ир астыга ялгыз кереп нурга тулдым. Хакпәрәсләр мақамыга мәхрәм булдым. Тигы батыйн берлә нәфсне янштем менә. Нәфсем мине юлдин ырып хар әйләде. Тилмерттереп халаикка зар әйләде. Зикр итермәй шайтан берлә яр әйләде. Хазир, син, дип нәфс башыны сачтым менә. Кол Хуҗа Әхмәт гафләт берлә гомрең үтте. Ва хәсрәтә күздин, тездин куәт китте. Ва вәйләтә надамәтне вакты итте. Гамәл кылмай карван булып күчтем менә. Дини подкаст. Ислам мәдәнияте турында татар телендә тыңлагыз.